Бүгін театр бұла, тра-та-та, тра-та-та. Бүгін театр бұла, тра-та-та, тра-та-та. Шаттықтан көңілім тула. Театрға барам, театрға, тра-та-та, тра-та-та. Нәрсе театрға деймем, театрға. Бұл телевизион кадрлар, Алескер Камал геройларының әлегі сөзлері нише болым қадірінде. Халықара театр күнінде олар ойрым мәғіне ала, башқа шырақ яңғыр етті. Театр ол менің ғұмырым, ол біздің тұрмышымыз. Біздің үйде де бітініс шулай, менің ғайлам да шул театр кірсі. Балаларым театрда өсті, бүтінісі театрда өстілер алар. Чүнки біз қатыным да өзім де театрда эшләдек. Шулай бұлашалары келші шында бұлдылар. Менің үшін театр күні ненде күн болсын енді. 49 ел театрда эшләп, шул хәтле ияләшкәнмен театрға, мені театрның бичурасы да деп әйтәләр. Шул хәтле ияләшкән өчен ул театр көне минем өчен изге көн дип мин аны саныйм. Берсе булса 22 декабрь театрның туган көне, икенче менә театр көнен. Біз яшьләрне тыңлап карыйк, әле алар хәтта артист булып җитешмәгәннәр. Исәнмесез? О, монда шундый иҗади тәртипсезлек, исәнмесез ничек хәлләрегез? Менә театр көне якынлаша. Театр көне нәрсә ул сезнең өчен? Театр көне ул безнең өчен бик зур бәйрәм. Нинди бәйрәм? Менә артистлар әйтәләр, театр минем гомерем дип, һәм инде менә бу бәйрәм гомерем белән бәйле дип. Сезнең өчен? Артистлар булгач, Алла бирсә, без дә шулай дип әйтербез. Хәзергә ничек? Хәзергә ул безнең гомере, безнең бер кисәге. Менә бу Камал театрында эшләргә хыялларыгыз бармы? Әлбәттә. Нинди китап укыйсыз? Без күбез классиканы, Чеховны. Сәхнәләштерәсезме? Кем сезнең укытучыгыз? Илгиз абый Зәйни һәм Фәритова Бикчантай. Ничек соң Чехов сезгә? Ошый. Сез яңа татар пьесасы белән танышасыз. Кайсы әсәрне укыдыгыз әле? Татар, башкорт театр. Мулла. Сез рәсемнәргә карап торасыз. Кыскасы, хөрмәтле тамашачылар, әлбәттә өлкән артистлар тәҗрибәле, алар күп сөйләшә. Әле студентлар бераз оялчан, чөнки аларда нәрсә диләр, зажим диләрме, әле аларда бетмәгән. Һәм инде киләчәктә без сезне сәхнәдә бик кыю итеп, хәтта әрсез итеп күрергә телибез. Сезне якынлашып килүче театр көне белән. Уңышлар. Мондый улуг яуга һәм изге яуга баш сәйет фатихасыннан башка кузгалып булмаячак. Син шуны да онытмасаң иде. Театр көнендә бәйрәм рухы хөкем сөрсә дә, артистлар өчен ул эш көне. Шуңа да һәрбер театр гадәти ритмда яши. Пьеса уку, репетиция, спектакльләр, бию дәресләре. Егетләр, менә сез театрда көнне төнне сезнең дөньяга чыкканыгыз да юк шикелле. Нәрсә таптыгыз монда? Ничек инде дөньяга чыккан юк, без һәр вакыт кич сайын дөньяга үзебезнең спектакльләребезне күрсәтәбез, Аллага шөкер. Театрдан тыш дөньяга дим. Театрдан тыш дөньяга. Күрнәбез, мин иртән чыгып машинаны кабызганда кояшка карап китәм. Аллага шөкер. Шул. Юк әле безнең берән сәлам булса да әкренләп урамга чыккалаган бар, дөнья күрәбез без, бүтән театрларны, спектакльләрне барып карыйбыз. Һәм инде аралашабыз яшьләр белән, бүтәнесе белән диярлек. Ләкин күбрәк һаман шул театр кысаларында шулай бит. Нәрсә ул театр сезнең өчен? Театр көнендә шундый сорау бирәсе килә, пафослы булса да. Без пафослы җавап бирәбез. Театр безнең өчен ул галәм. Бинасыз калган Кариев театры да бәйрәмне күтәренке рухта каршы ала. Біз ниһаят яңа пространствода репетициялар алып барабыз. Ул менә балалар, әкият балалар үзәгендә, менә шундый зур залда безнең репетициялар бара. Бу безнең театр өчен зур бәйрәм. Һәм шуны әйтеп узасым килә. Тамашачыларны апрель аеннан һәр көн сайын менә әлеге яңа бинада без үзебезнең барлык спектакльләребезне күрсәтә башлыйбыз. 3 апрельдә Ркаил Зайдулланың Казан ятиме исемле мелодрамасын без тәкъдим итәбез яшьләргә. Әкият Татар дәүләт күршәк театрының да үз планнары, премьера, фестиваль, гастрольләр. Эштә үтә безнең бәйрәмебездә.
Biz менә тиз көннәрдә әйтегендә 27 мартта театр көнендә biz Япон халык әкиятләренә нигезләнеп язылган Ана күзләре спектакленең ул менә кабул итү комиссиясе буларның премьерасы 28-дә була. Ноябрь аенда безнең театрыбызга 80 яшь тула. Без шуңа әзерләнәбез. Иртә көндез эшләсәләр дә артистлар өчен менә инде 2011 елдан театр премиялар тапшыру тантанасы уза. Тантанада иң лаеклылар бүген дә төрле номинациялар буенча бүләккә лаек булачак. Уңышлар телибез. Новый заряд эмоций.